Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Ягудин Якуб Вилдан улына юллыйбыз. 28 декабрь көнне аңа 70 яшь тула. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Равиля Набиулловна, улы Марат килене Әлфия, улы Рамил, кызы Эльмира, кияве Илдар, оныклары Гүзәл тормыш иптәше Александр, Ринат тормыш иптәше Алсу, Алия, Радик, Самир, оныкчалары Захар, Дамир, бер туган апа-сеңелләре, гаиләләре һәм кода-кодагыйлары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Зур Ширкли авылында 1951 елны якты дөньяга аваз салган. Никулина мәктәбен тәмамлап Новоспасская бистәсендә шоферлыкка укый. 1970 елда Өзбекистан Республикасының Ширчик шәһәренә армия сафларына алына. 1973 елда Татар Сайман авылының гүзәл кызын, сөекле әнкәебезне очратып, гаиләләрен коралар. Мәхәббәттә ике улларын һәм бер кызларын сөеп үстерәләр. Газиз әткәй озак еллар Николина завод зерносында гади эшче булып эшли, соңыннан механик дәрәҗәсенә ирешә. Шуннан ук лайыклы ялга да китә. Яраткан кешебез, рәхмәт сүзләре артык күбәйтергә мөмкинлек тә вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөресләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез, кадерле тормыш иптәшем һәм яраткан бабакаебыз. Шын күңелдән матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә барыбер тыела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле кадерлем. Яратабыз сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Бабакай дип назлый оныклар, тик ашыкма бабай булырга. 100 яшьтән дә артык газизым бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм шибәр, сыкланып күзебез тимәсен. Бер кайчан бер синең яныңа бәла хәсрәтләр килмәсен. Җитте типтереп 70ләр, ышанмаслык тантана. 70 төрле теләк теләп без хат язабыз аңа. 70ләрең җимерерлек булсын таштан тауларны, җиткерерлек булсын алда 80-ын, 90-нарны. Гомереңдә байтак шатлык, бик күп куаныч булган. Бушка түгел, матур кышта кадерлебез син туган. Котлыйбыз бәйрәмең белән, теләк, изге теләкләр. Арамасын 70 диеп синең батыр беләкләр. Кабул итеп бездән алчы, җырларның иң матурын. Бирсен Раббым алга таба гомерләрнең сабырын. Хөрмәтле Якуб Вильданович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерсәгез иде. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы шын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның жан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй
әткәй туған күнің, юлларыңа гүлләр сибілсін. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшәп кыйынып. Син ышаныч терәк безгә әткәй, без яшибез сиңа сыйынып. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Бәхет шатлыкларга күмелсен.